Хәерле көн, укучылар! Бүгінгі дәріснең темасы аналогча һәм цифрча тавыш. Компьютерда тавыш булдыру ул тавыш техникасы үсеше тарихының хәзерге заман этабы. Бу тарих белән кыскача гына танышып китик. 19 гасыр ахырыннан информация саклау һәм аны тапшыруның техник җайланмалары нык үсеш ала. 19 гасыр ахырында Американың танылган уйлап табучысы Томас Эдисон фонограф уйлап таба. Фонографның эш принцибы түбәндәгедән гыйбарәт. Сөйләм, музыка яисә җыр фонографның языру энесенә тапшырыла торган тавыш тирбәнешләре барлыкка китерәләр. Энә әйләнеп торучы балавызлы валикның эслегенә тәэсир итеп, анда тирәнлеге үзгәрүче буразна тавыш юлы калдыра. Тавышны яңгыратканда кире процесс башкарыла. Тавышны укучы кабул итүче энә тавыш юлы буйлап хәрәкәт иткәндә шул гышлыктагы тирбәнешләр кабатлана. Әлеге тирбәнешләрне фонограф без ишетә торган тавышка әверелдерә. Эдисон фонографы тарихта беренче тавыш яздыру җайланмасы. Целлулоид грамм пластинкалары һәм аларга язылган тавышны яңгыратучы механизмнар граммофон, патефон җитештерүдә шушы идеягә нигезләнгән. 20 гасыр уртасында патефонның электрлы аналогы электрофон барлыкка килә. Грамм пластиканың тавыш юлы ул тавыш яздыруның излексез формасына бер мисал. Мондай форманы аналог форма дип йөртәләр. Электрофонда тавыш юлы буйлап хәрәкәтләнүче энәнең тирбәнешләре экранда күрсәтелгәнчә излексез электр сигналына әверелә. Мондай график осциллограмма дип атала. Ул осциллограф дип аталучы прибор ярдәмендә эшләнә. Электр сигналы электрофон динамигына тапшырыла һәм тавышка әверелә. 20 гасыр тавышны магнитлы лентага языру җайланмасы магнитофон уйлап табыла. Биредә шул ук тавыш саклауның аналог формасы кулланыла, ләкин монда тавыш юлы рәсемдә күрсәтелгән механик шыкырлы буразна түгел, ә магнитлануы өзлексез рәвештә үзгәрә торган сызык рәвешендә була. Укучы магнитлы эшләпә ярдәмендә үзгәрүчән электр сигналы барлыкка килә һәм ул акустик система ярдәмендә тавышка әверелдерелә. Әле күптән түгел генә тавыш тапшыру техникасының барысы да аналог иде. Бу шулай ук телефон һәм радио элемтәсенә дә кагыла. Телефоннан сөйләшкәндә микрофон мембранасының тавыш тирбәнешләре үзгәрүчән электр сигналына әверелә. Ул электр үткәргечләре буенча тапшырыла. Кабул итүче телефонда әлеге сигналлар тавышка әверелә. Сезгә мәгълүматны компьютер хәтерендәге саклауның төп принцибы дискретлык принцибы инде таныш. Компьютер хәтерендәге барлык мәгълүмат битлар чылбыры, ягъни нулләр һәм берәмлекләр эзлекле рәвешендә саклана. Заманча компьютерлар тавыш белән эшли беләләр, димәк тавышта компьютер хәтерендә дискрет формада, ягъни цифр рәвешендә саклана. Тавыш языру микрофон аша башкарыла, ул эзлексез электр сигналы барлыкка китерә. Ә тавыш динамиклар аша шулай ук излексез электр сигналы тәэсирендә яңгырый. Әлеге җайланмаларның эше компьютер хәтерендәге дискрет мәгълүмат белән ничек җайлашасың? Биредә тавышны күрсәтүнең аналог формасын дискрет формага үзгәртү һәм киресенчә үзгәртүләр башкарыла. Беренче процесс аналог цифрча үзгәртү, икенчесе цифр аналогча үзгәртү дип атала. Шуның белән укучылар темабызның теория өлеше тәмам.